10 минут içinde çıkarga тиеш. Әлмәттәге спорт үзәкләренең берсе бу. Өйрәнүләр планы буенча янгын икенче каттагы шишенү бүлмәсендә була. Берничә минутта ут бинаны бөтенләй биләп ала. Спорт залыннан 50 кеше үзе мөстәкыйль рәвештә чыккан, ә менә 2 кеше өстә тончыгып егыла. Коткаручылар исәпләүләре буенча аларны бинадан чыгарыр өчен иң күбе 10 минут вакыт бар. Баллоннардагы кислород шуның кадәргә генә җитәчәк. Миналарның вакытларын шутлыйм, күп һавалары калган эшләшләргә. Яны миналарга вакытын әйтергә тиеш, качан алар чыгарга тиеш. Зыян күрүчеләрне 10 минут эчендә урамга чыгаралар, утны ярты сәгатьтә сүндереп бетерәләр. Сейчас мы проверяем работоспособность гидранта. Коткаручыларның утны ничә минутта сүндерүе нигездә гидрантларның ничек эшләвеннән тора. Әлеге фитнес үзәктә алар икәү. Тикшерү барышында анда ниндидер хилафлыклар табылмады. Шәһәрдәге гидрантларны даими рәвештә тикшереп төзәтеп торалар. Ә менә авыллардагысын ут күче качкына карый башлыйлар. Гадәттән тыш хәлләрне булдырмас өчен май айында Әлмәттәге барлык су чыганакларын тикшереп чыгачаклар. Аерым игътибар шәһәр читендәге елга, күлләргә, гидрантларга булачак. Бакча сезоны башлану белән аларда су кими. Ут күчегә калса, әлеге хәл коткаручылар өчен шактый катлауландырырга мөмкин. Во время, получается, поливочного сезона. Бакча сезоны башлану белән гидрантларны су белән тәэмин итүче турбаларда басым азая. Без үзебезчә моны булдырмаска тырышабыз. Водоканал хезмәткәрләре бакчаларга караган турбалардагы суны киметә ала. Кирәк икән кайберләрен сүндереп тә куялар. Узган атнада Әлмәттә 2 көчле янгын булды. Шәһәрнең база урамындагы бакчалар агачларга ут капты. Көлшәрип авылы янында 800 квадрат метр мәйданда камышлыклар янды. Примерно площадь возгорания по периметру пожара было 800 метров квадратных. Көлшәрип авылында камышлар кырылудан янды. Ут бик зур мәйданны биләп алды, чөнки ул сазлыкта чыккан иде. Авылның үзенә бернинди дә зыян килмәде. Якында гына елгага коткаручылар килеп утны вакытында сүндерде. Хәзер районда махсус патруль хезмәтләре эшли. Тиешле булмаган урында учак кабызган, шүпчар яндырган бөтен кешегә административ җәза биреләчәк. Камыш, трава из-за этого имел большую площадь на распространение. Татарстанда янгынга каршы махсус режим 12 майга кадәр дәвам итә. Киләсе бәйрәм көннәрендә патруль хезмәтләре урман һәм су буйларын тикшерәчәк. Әлмәттә Нәдилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы.